Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гайтсин алга койбір темалар турында кыскача. Шолда толпанларга каршы эшкәртү дәвам итә, чаралар кайчан тәмамланачак? Балаларны табигатьне сакларга һәм яратырга өйрәтәләр. Шолда бөтен Россия икалатлар көне билгеләп үтелде. Бер ай ураза тоту артта калды. Яршолда ураза бәйрәмен билгеләп үттеләр. Шолда паркларны, скверларны, кешеләрнең күпләп ял итү урыннарын толпаннарга каршы эшкәртү дәвам итә. Гадәттә, мондый процедура май айында толпаннарның активлыгы иң югары булган чорда үткәрелә. Ләкин быел алар гадәттәгедән күпкә иртәрәк уяндылар. Шуңа күрә белгечләр эшкәртү эшләрен дә иртәрәк башлады. Дезинфекторлар җиңү паркында толпаннарга каршы эшкәртү үткәрәләр. Әлеге эшләр тәмамланганнан соң белгечләр берничә көн дәвамында биргә килүдән тыелырга киңәш итә. Шолда толпанларга каршы эшкәртүне берничә бригада үткәрә. Шулай ук Сидоровский паркында һәм Мәрәкәз Аръягы районнарында толпаннардан котыласы барым сүз уңаеннан быел шәһәр зиратларында да эшкәртү үткәрелә. Обрабатываем территорию вдоль дорожек, вдоль аттракционов. Будет проходить обработка. В это время нежелательно посетителям гулять. Обработка проходит долго, потому что нужно обработать каждый участок от клещей. Вешаем информационное объявление о том, что нежелательно гулять. Экологик бәйрәмнәр марафоны бүген 126-нчы балалар бакчасында бөтен Россия икалатлар көне билгеләп үтелде. Алар әкияттәге персонажлар балаларны табигатьне сакларга һәм яратырга өйрәтәләр. 100-нче мәктәпкәчә учреждениедә аерым акциясына йомгак ясадылар. Толырак безнең алдагы материалда. Книжки разные читаю, о природе много знаю. Акыллы шаян тыныч һәм чыршы. Алар бәйрәмнең төп геройлары, шулай ук үз командаларының капитаннары. Музыка залында КВН башланды. Анда балаларның әйләнә-тирә мөхит турында белемнәрен тикшерделәр. КВН я готовилась, придумала девиз со своими родителями для своей команды. Экологик бәйрәмне балалар урамда да билгеләп үттеләр. Ишек алдында алар өчен флешмоб оештырылган, анда спорт җиһазлары урынына гади пластик шешәләр кулланылган. Моннан тыш малайлар һәм кызлар коктейль өчен күркәләрдән һәм турбачыклардан эколатлар ясаган. Из эколят мой любимый персонаж умница. Мы с ней вешаем скворечники и помогаем природе. Эколат мәктәпкәчә яшьтәге балалар көне бәйрәме 126-нчы балалар бакчасында ел сайын бөтен Россия проектлары кысаларында үткәрелә. Это у нас работа идет в течение всего года. Это цикл мероприятий, которые направлены на развитие экологического образования и развитие дошкольников. Я знаю, что вы, мои юные помощники, тоже сортировали мусор. Макулатура, капкачлар, пластик шешәләр, көнкүреш техникасы, 100-нче жар птица балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр 2-нче шиманы бер ай дәвамында җыйган. За 5 килограмм макулатуры выдается 1 жетон. За 10 принесенных бутылок выдается 1 жетон. За 10 крышечек 1 жетон выдается. Это было очень интересно, это даже очень спортивное такое какое-то состязание получилось. Җыелган барлык 2-нче шиманны калдыкларны сортларга айыру компаниясе чыгарачак. Алга таба аны эшкәртүгә җибәрәчәкләр. Макулатура на картонно-бумажный комбинат города Набережные Челны. По пластику очень много, пластик разный, поэтому переработчиков очень много. Как бы компании 5 мы, наверное, дадим. А батарейки это уедет в Челябинск на перерабатывающий завод. Шулай ук малайлар һәм кызлар өчен күңел ачу программасы оештырылды. Айзилә Шәймөхәммәтова, Ләйсән Габдрашитова, Артем Колесов, яңалыклар. Бөтен дөнья мусульманнарның төп бәйрәмнәренең берсе ураза бәйрәме. Бер ай ураза тотуда артта калды. Мусульманнар өчен бу бәйрәм беренче чиратта Рамазан ае белән хушлашу. Бу айда һәркемгә рухи яктан үсү, дәртне тою, мохтаҗларга ярдәм күрсәтү өчен яхшы мөмкинлек бирелде. Иртәдән үк республиканың барлык мәчетләрендә дә бәйрәм гыйбадәтләре узды. Чаллы мәчетләренә дә меңләгән дин тотучылар килде. Дин тотучылар кояшның беренче нурлары белән мәчеткә җыела башлады. Барлык гыйбадәтханәләрдә дә дугалар яңгырады. Бәйрәм намазына кадәр Коръән хафизләр изге китап сүрәләре укыды. Бу үзе үк бәйрәм атмосферасын тудырды.
Nur İhlas мәчетендә алма төшәрлек урында юк иде. Мөселманнар иртәдән үк үзләренә урын алды. Гыйбадәтханә барлык теләүчеләрне дә сыйдыра алмады. Берничә дистә дин тотучы бәйрәм гыйбадәтләрен мәчет алдындагы майданда каршы алды. Дин тотучылар арасында яшьләр бик күп иде. Хәтта Мароккодан да кунаклар бар иде. Мы приходим с нашими детьми, показываем нашу культуру, наш мечеть. И также после мечети идем, собираемся в нашей семье, в наши дома. 6-нчы яртыда уяндык и шулай матур башланып китте, шулай дәвам итәрбез. Көтеп калабыз. Өйгә кайтабыз. Хатын көтеп тора, кыйматлар пешкән. Туганнар килә, дуслар килә. Ураза бәйрәме ул зур бәйрәм. Мөселманнар Аллаһның барлык таләпләрен үдәп ураза тота алганнарына шатланалар. Ләкин шул ук вакытта алар изге Рамазанны борчу белән узаталар. Чөнки бу айда алар чистарынып кына калмыйча, Аллаһ Тәгаләнең исәпсез-хисапсыз фатихаларын да алалар. Инде ураза тотучыларны район капкасында җәннәткә кертәм ди, шулай бит. Җәннәткә аерым капка куелган ураза тотучылар өчен менә шу район капкаларыннан шул тоткан уразалар бәрабәрендә аларның хөрмәтендә иншаллаһ Аллаһ Субхана Тәгалә җәннәтләрен насыйпларда иләсә иде. 28 июньдә мөселманнар төп бәйрәм Корбан бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Татлы ризыклар, кызыклы конкурслар һәм башкалар. Әбүзәр мәчете территориясында балалар өчен ураза бәйрәме хөрмәтенә оештырылган бәйрәм чарасы узды. Чараны Капелька хәйрия фонды оештырды. Тамашаның якты мизгелләре безнең төшерү объективына да эләкте. Идел-Фитр ураза бәйрәме Рамазан айының һәм мөселманнарның ураза тотуы тәмамлануын билгели. Бу шатлык, бәхет, елмаю, яхшы кәеф бәйрәме. Безнең өчен ул бер зур шатлык һәм икенче яктан мөселманларны берләштерү. Мөселманлар таркалып яшәмәсеннәр, белсеннәр, без бөтенебездә бердәм, 5 бармак шикелле бергә булса, йодрыкка әйләнә, йодрык булса, көч дигән сүз. Әбүзәр мәчетенә хәйрия чарасына теләгән һәркем килә ала иде. Капелька хәйрия фонды бу көнне һәркем үзенә охшаган шөгыль таба алсын өчен тырышты. Цель нашего фонда, создание нашего фонда, это помощь малоимущим семьям, то есть сиротам, вдовам и всем людям, которые попали в трудную жизненную ситуацию. Балалар һәм аларның әти-әниләре өчен зур программа әзерләнгән. Балалар өчен төрле бәйгеләр белән уен майданчыгы, мастер-класслар, спорт ярышлары һәм концерт. Без бик шат, шушындай бәйрәм булган өчен балалар сөенә. Организаторларга бик зур рәхмәт, чөнки бар нәрсәне бушка уздыру өчен ул бик зур эш. Бөтен кешедәген аңа катнаша алмый, бөтен кешедәген мондай зур эшне башкара алмый. Җомга намазы ахырына бәйрәм кунакларын 1500 кешелек хуш исле пылау көтә иде. Изумительный плов, потому что он с изюмом. И очень замечательный плов, очень вкусный. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Представляем кроссоверы Чанган. Стильный дизайн, высокий уровень безопасности, исключительное качество и комфорт. Только в апреле в Чанган-центре Герман Авточелны кроссоверы Чанган от 1 миллиона 859 тысяч 900 рублей. Плюс дополнительная выгода 150 тысяч рублей. Подробности акции по телефону 20 40 70. Миллионы товаров с быстрой доставкой до пункта выдачи заказов рядом с вами. Купи куртку и получи вторую абсолютно бесплатно. Только в апреле в честь открытия магазина «Сибиряк». Проспект Мира, 12А. 9-й комплекс, 12А. Остановка Медгородок.